клянусь мстить жестоко, беспощадно и неустанно. Кровь за кровь, смерть за смерть. Я клянусь, что скорее умру в жестоком бою с врагом, чем отдам себя, свою семью, рабство коварного фашизма. Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, исәмсез. Дәһшәтле 1418 көн һәм төн хәлак булган 27 миллион кеше җимерелгән 17 шәһәр 77 ел элек Бөек Ватан сугышы башлана. 22 июньнең җылы һәм аяз таңында фашистлар Германиясе Советлар Союзына бәреп килә. Беркем берни аңламаган ул тәүге минутларда беренче һөҗүмне Брест шәһәре үзенә кабул итә. Брест Германия өчен көрәш Бөек Ватан сугышы тарихындагы иң кан кыйгыч бәрелешләрнең берсенә әверелә. Бер атнаны камалышта уздыручы меңләгән кеше арасында якташыбыз Петр Гаврилов та була. Душманнарның мәкерле һөҗүменә безнекеләр ничек каршы тора? Ул истәлекләрне Айгөл Бәдретдинова яңартты. Июньнең тыныч иртәсен дошманнарның көтелмәгән һөҗүме тетрәндерә. Белоруссиянең көньяк-көнбатышында урнашкан шәһәр Брестка беренче һәм иң көчле һөҗүм эләгә. Берничә минут эчендә артиллерия уты ярты шәһәрне җир белән тигезли. Гарнизон хезмәте өчен бу әлбәттә аяз көнне яшен суккандай була. Күз алдында йортлар яна, җимерелә. Патроннар һәм снарядлар склады да юк ителә. Чиктән ярдәм чакыру өчен хәтта элемтә дә булмый. Иң катлаулысы дошман уты шәһәрдәге су үткәргечне җимерә. Шәсе килә. Су. Сейчас, любимая, наш Петр Михайлович к реке за водой посылает. Шәһәр халкы сусаудан кырыла, солдатларга төнлә елгага төшәргә туры килә. Дошман уты астында шул китүдән күпләр әйләнеп кайтмый. Кайтучылар да була. 22 июнь иртәсендә ярты сәгатьлек артиллерия утына тотканнан соң дошман 45-нче җәяүле гаскәрнең 3 батальонын һөҗүмгә кертә. Әлегә 1000 солдат кирмәнне җиңел генә алыр дип ышана алар. Занять позицию! Әмма безнекеләр дә дошманнарга көтелмәгәнлекнең нәрсә икәнен күрсәтә. Немец тылында исән калган совет сугышчылары берничә командир җитәкчелегендә берләшеп һөҗүмгә ташлана. Огонь! Көчләр тигез булмый, безнекеләр 11 000, теге яктан 18 000 немец солдаты. Бер атналык аяусыз көрәштән соң да совет солдатлары хәрабәләрдә качып аерым төркемнәр оештыра. Иң аяусыз көрәшчеләр арасында Көнчыгыш фортын яклаучылар, алар 400 солдат. Әлеге төркем белән безнең якташыбыз Питрәш егете Петр Гаврилов җитәкчелек итә. Бүген аның исемен берничә шәһәр урамы йөртә. Көнчыгыш форты көчле каршылык күрсәтә, монда керү мөмкин түгел. Мылтык һәм пулемет уты үтәргә бирми. Бер майор һәм бер комиссар җитәкчелек итә бугай. Юк, мин ул чакта үлем куркытмады. Без кирмәнне яклаучылар барыбыз да кайчандыр үләчәкбез дигән уй белән килештек. Җанны иң әрнеткәне үзебезнекеләрдән еракта, дошман шылганышында билгесез калып, якты дөнья белән хушлашу иде. 23 июль көнне каты яраланган Гаврилов әсирлеккә эләгә һәм аның белән бергә меңләгән солдат. 2 айлык көрәш эзләре Брест кирмәне диварларында сакланган. Мин үләм, әмма бирешмим, сау бул ватаным. Без эчәү идек, авыр булды, әмма рухыбыз сынмады. Геройларча һәлак булдык. Якташыбыз исән калып Советлар Союзы герое исемен ала. 1965 елның 8 маенда Брест кирмәне герой шәһәргә әйләнә. Айгөл Бәдретдинова, Андерсон Тальцев, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Илдә бүген хәтер көне һәр кайда әлемнәр төшерелгән күңел ачу чаралары уздырылмый. Россия яу кырында калганнарны, әсирлектә интегүчеләрне, тылда ачлыктан үлүчеләрне искә ала. Алар якынча исәпләүләр буенча 27 миллион кеше.
Сугышның беренче көннәрендә Татарстаннан 195 мең кеше фронтка алына, 4 елда бу сан 700 меңгә җитә. Һәр икенчесенә ватанына әйләнеп кайту насыйп булмый. Бүген аларның хәтерен Казанның җиңү паркында яңарттылар. Фронтовиклар, тыл ветераннары, яшь буын Татарстан сугышчылары истәлегенә алар мәңгелек утка чәчәкләр салды. Тулырак Лейсан Сабирова. Каратаң белән җиңү иртәсе арасында 1418 дәһшәтле көн ята. Аларның һәммәсе 1 минутлык тынлык вакытында сугышның үзен күргән һәм ачысын тойган абый-апалар күз алдыннан уза. Ветераны Великой Отечественной. Бүген кайгылы көн булса да, без Бөек Ватан сугышы ветераннары тантана итәбез. Чөнки хәлебездән килгән барысын да эшләдек. Җир шарында фашизмны юк иттек. Ил һәм бөтен дөнья халкы өчен якты киләчәк яуладык. Изләгән мең Татарстан солдатына 77 еллык сугышка китеп кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Аларның һәрберсе истәлегенә фронтовиклар, тыл хезмәтчәннәре, яшь буын мәңгелек утка чәчәкләр сала. Мы помним тех, кто не вернулся. Кире әйләнеп кайтмаган һәр сугышчы хәтердә саклана. Кадерле ветераннар, сезнең батырлык, хезмәт һәм тормышка мәңгелек мәхәббәтегез алдында баш иябез. Бүген ул елмая, әмма Рөстәм Абдрахмановичның 1941 елның 22 июнендә балачагы бетә. Сугыш башлану хәбәре 12 яшьлек малайга җәйге лагерьда вакытта килеп ирешә. 44тә инде ул үзе фронтка китә. Малайлар, biz монда biz bir haftadan bitirir сугыш, biz менә безләкбез бит. Ничек инде без сугыш алмабыз. Каян бүгенге эшләргә мин әйтәм, шуны бездән үрнәк алсыннар. Алина тында алмый фронтовиклар исемен барлый. Бөек Ватан сугышы кагылмаган гаилә калмый илдә. Алинәнең бабасы да 41дә фронтка китеп шунда ятып кала. После того уже, как я первый раз ездила на войну. Мин беренче тапкыр эзләнүгә барып кайтканнан соң әбием миңа бабайны да истабарлар табуы турында сөйләде. Бу мине бик тетрәндерде. Шуннан соң мин бу эшнең никадәр әһәмиятле булуын аңладым. Ничә ел узса да якыннары сугышчылар турында хәбәр көтә. Хәтер бер көнлек түгел. Сугыш кырларында ятып калган татарстанлыларның исемнәрен кайтару эше ел әйләнәсе дәвам итә. Һәм мәгълүмат хәтер китабына туплана бара. 400,599 татарстанлыларның кайда һәлак булуы билгеле инде. 24 мең кеше һаман хәбәрсез югалучылар исемлегендә. Яшь буыналарның исемен кайтарырга сүз бирә. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Батырларның исемен мәңгеләштерү дәвам итә. Бүген Питер районының Салкын Чишмә авылында Бөек Ватан сугышында хәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ачтылар. Бу изге эш шул авылдан чыккан киң күңелле шәхесләр ярдәме. Яу кырында калган якташларын Салкын Чишмә халкы бүген күз яшьләре белән искә алды. Һәйкәл янындагы хатирәләр турында Илдар Софиуллин. Салкын Чишмә авылында әлеге вакыйганы күптән көткәннәр һәм менә Бөек Ватан сугышы башлануга 27 елдан соң халык гранит һәйкәлене ачу тантанасына җыелды. Абиларыбыз сугыш кырларында үлеп калдылар. Нәкия әби бу авылда иң өлкән кешеләрнең берсе. Һәйкәл янына барып кайтканнан соң ул фотосурәтләрне барлый. 9нчы дистәне вакласа да хәтер яхшы. Әтисенең сугышка киткәне бүгенгедәй күз алдында. Ләкин көнне төнгә ялгап эшләүче кечкенә кызга сугыштан соң әтисен күрү насыйп булмый. Аның соңгы хатын Нәкия әби күз карасы кебек саклый. Кәгазь тузса да хәтирә югалмый. Бу кәгазьләр минем әтинең соңгы язган хатлары. Әни укып карыйдыр иде, үлгәченнән дә. Юк инде хатыннан укырга калды дидер. Һәйкәл янына килүче һәркем күз яшьләрен тыя алмый. Кәнәфи абый гранит һәйкәлдә ике абысының исемнәрен барлый. Аның киләчәктә тагын бер изге нияте бар. Алар каберендәге туфракны булса да туган якка алып кайтасы килә. Минем абыйлар Белоруссиядә, менә мин Белоруссиягә барырга җөрим, алып барсалар. Җирләрен алып кайтып, менә бу зиратка монда юк булмаса да бер таш куярга исәп бар. Кечкенә генә авылдан фронтка 62 кеше киткән, шуларның 31-е яу кырында ятып калган. Бүген һәр каһарманның исемен яңгыратып күккә ак шарлар очырдылар. Һәйкәлне ясауда шушы авылда туып үскән иганәчеләр ярдәме зур булган. Минем белән бергә эшләгән төзелеш оешмалары җитәкчеләре мине итеп аңлап, алар да үзләрен өлешләрен керттеләр. Менә ул баручы аны исемлекләрне атаганда минем әтием бар янда, ул сугыштан соң кайтып, яраланып кайтып, һәлак булган 53 елда кеше минем күземә яшьләр чыкты. Бөек Ватан сугышы батырларын хөрмәтләп төзелгән әлеге һәйкәлнең урыны да очраклыгына түгел, янәшәдә генә мәчет һәм олы юл. Мәчеттән һәр вакыт азан тавышы яңгырап тора. Димәк, батырларның рухы һәр вакыт хәер-дугада булачак һәм аларның исеме мәңге онытылмаячак дигән сүз. Питер районыннан Илдар Софиуллин, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы.
Немец бомбардировщигын һавага күтәреп концлагердан кача алган шәхес дистәгә якын совет солдатын үлемнән коткарган легендар очучы якташыбыз Советлар Союзы герое Михаил Девитаев Казанда җирләнгән. Башкалада аның истәлегенә һәйкәл куелачак. Бүген Мәдәният министрлыгында хәбәр итүләренчә, хәзер геройның туганнары белән берлектә иң яхшы эскизга конкурсның техник биреме өстендә эш бара. Михаил Девитаев гомеренең соңгы көннәренә кадәр елга портында эшли. 2003 елда Орча зиратында аңа бронзасын куялар, әмма һәйкәле һаман юк иде. Татарстанның бер шәһәре, бер районы да бу чаралардан читтә калмады. Ветераннарга чәчәкләр китерәләр, берсеннән-берсе матур теләкләр телиләр, өлкән буын күз яшьләренә күмелә. Республика буенча үткән хәтер митинглары турында Руслан Хөснетдинов. Буада сугышкырында хәлак булганнарны искә алырга халык төннән үк җыела. Мәңгелек ут янында бер юлы йөзләгән шәм яна. Аларны буалар шит җирләрдә ятып калган райондашлары хөрмәтенә куйган. Арабыздан киткән ветераннарны 1 минуттан калып искә алдылар. Барыгыз исән булыгыз, сау булыгыз. Самое главное, сугышлар шундай булса булмасын. Зәйдә мәңгелек ут янына 200-дән артык кеше килә. Олылар, мәктәп укучылары, балалар бакчаларына йөрүчләр. Алар бабаларын искә алырга җыелган каһарманнар батырлыгына чәчәк салалар. Шалуда да бүген һәйкәл яннары кызыл кәнәферләргә күмелде. Һәркем хатирәләрен яңарта. Түбән Кама районыннан сугышка 8000-нән артык кеше китә, яртысы яу кырында ятып кала. Дары кыры утыдыр ят. Шунда ул хәбәрне атка атланган. Шушы үзебезнең бригадир, колхоз бригадиры килеп кычкырды. Яшьләр ветераннарга теләк теләде, тынычлыкта яшәүебезгә рәхмәтен җиткерә. Кичке 9-да Түбән Камалылар 77 шарны һавага очыртачак. Катнашучыларның барысына да бик зур рәхмәт әйтер идек. Алар безгә тормыш бүләк иттеләр, безнең өчен сугыштылар, үзләренең тормышларын жәлләмәделәр. Хәтер һәм матәм көне митингы Нурлатта да үтте. Ватанга мәхәббәт һәм ветераннарга чиксез рәхмәт иң яшь Нурлатлылар күңелендә дә яши. Мы очень готовились к этой дате, делали таких голубей, покупали цветы. Искә алу чараларыннан бер теләк белән таралыштылар. 77 ел элек булган дәһшәтле вакыйга бер кашанда кабатланмасын. Зәй Түбән Кама, Шаллы, Буа һәм Нурлат телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хөснетдинов, Яңа гасыр каналы. Казанда волонтерлар кызыл кәнәфер рәсеме төшкән күкрәк тамгасын халыкка таратты. Символик бүләкне кабул итүчеләр исә хәйрия чарасы буларак акча бирде. Җыелган сумма ветераннарга ярдәм өчен тотылачак. Татарстанда әлеге акция 8 майда башланган иде. Кызыл кәнәфер чәчәге ватан өчен көрәшүчеләргә дан һәм хөрмәт белдерү билгесе булып тора. Башка темаларга бүген Зәйдә торак йортта газ баллоны шартлады. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итүенчә, шартлау 5-нче катта була. Коткаручылар зыян күргән 5 кешене йорттан чыгарган, бер хатын-кызны ишелгән урыннан эзләп табалар. Бу урында ут чыга, ул шунда ук сөндерүләр, шартлау булган фатир зыян күрә, түшәме җимерелгән. Эвакуировали 16 человек. Спасены в результате четких действий пожарной охраны 3 человека. 1 по пожарной автолестнице, 2 по лестничному маршу. Развернут пункт временного размещения на 600 мест в соседней школе номер 7. На заседании комиссии по чрезвычайным ситуациям Заинского района решается вопрос о проверке устойчивости строительных конструкций и об отселении жильцов. Зыян күргән 5 кеше Зәй хастаханәсенә затыла, 2 кеше хәзер авыр хәлдә, 3 зыян күрүче үзен уртача хис итә. Алар арасында бала да бар. Хәзерге вакытта аларга бөтен кирәкле медицина ярдәме күрсәтелә. Авыр хәлдәге пациентларны вертолет белән Казанга илтү мәсьәләсен хәл итәләр. Сәламәтлек саклау министрлыгы безгә үз аңлатмасын бирде. В результате взрыва газового баллона в Заинске зафиксированы пострадавшие. Зәйдә шартлау нәтиҗәсендә 5 кеше зыян күргән, араларында 13 яшьлек бала да бар. Аларның барысы да Зәй үзәк хастаханәсенә озатылган. Коткаручылар бер хатын-кызны хәрабәләр арасыннан тартып чыгарган. 2 кеше реанимациядә ята, калганнарның хәле уртача. Республика җитәкчелеге шәһәрдә булган хәлдән хәбәрдар. Зәй хакимияте белән элемтәдә тора, дип хәбәр итә президентның матбугат хезмәте. Вазгыять контроль астында. Хәзер зыянның күләмен һәм йортта яшәүчеләргә ярдәм итү күрсәтмәсе бирелгән. Йортны тикшергәннән соң монда яшәүче кешеләрне күчерү мәсьәләсе дә хәл ителәчәк. Зәйдәге шартлауны хәзер прокуратурада тикшерә башлаган. Алар хезмәт күрсәтү вакытында тиешле таләпләр үтәлгәнме, шуны өйрәнә. Татарстан прокуратурасы Зәйдәге йортта булган шартлаудан соң тикшерү башлады.
Газ приборларын эшләткәндә һәм хезмәт күрсәткәндә закон телешен ачыклыйбыз. Бу урынга ЗАИ прокуроры Ринат Каримов килде. Көннең башка яңалыкларына күчәбез. Татнефть оешмасы 2025 елга кадәр исәпләнгән барлык бурычларын үтәгән. Бүген акционерларның еллык утырышында Татарстан президенты компания эшенә югары бәя бирде. ОПЕК+ килешүе нигезендә эшлиләр. Нефтьне тирәнрәк эшкәртәләр, социаль җаваплылык та үтәлә. Бүген компания финанс күрсәткечләр буенча илнең иң нәтиҗәле эшләүче предприятиеләр исемлегендә. Алар алда ниләр тора? Лейсан Сабирова белә. Әле 10 ел элеккенә башкарып булмаслык тыелган, бүген инде Татнефть авыр үзләштерә торган участоклардан кара алтын чыгара. Инновациялы технологиялар хисабына җир куеныннан 1 миллион 600 мең тонна күләмендә үзлеге югары нефть алына. Компания тулаем 1 ел эчендә 29 миллион тонна кара алтын чыгарган. Чиста крем күләме 123 миллиард сум тәшкил итте. Все те параметры, которые были определены в стратегии 2025, они реализованы. Кроме слов благодарности, у нас других выражений сегодня быть не может. Мы очень благодарны компании, трудовому коллективу, управлению и огромное количество социальных проектов, которые сегодня реализуются на территории республики. Об этом мы тоже не должны забывать. Компания с социальным лицом. ОПЕК+ килешү нигезендә компания беренче тапкыр күләм арттыруга түгел, ә нефть чыгаруны чикләүгә эшли. Беренчедән бу базарда ихтыяҗ һәм тәкъдим балансын киләсе, икенчедән углеводородлар бәясе артуын тәэмин итә. Әмма алдагы 10 елда тыйнак исәпләүләр буенча да компания булган участокларыннан нефть чыгаруны 37 миллион тоннага кадәр җиткерә ала. Нефть чыгару күләмнәрен яңарту турында карар кабул ителгәч, элеккеге 5-6%-ка кайта алырбыз дип уйлыйм. Хәзер Иранда проектлар гамәлгә ашырырга планлаштырабыз. Ливиядә эшлибез, Сириядә дә хәл яхшырыр дигән өмет бар. Компания нефть эшкәртү тирәнлеген арттыра. Таныкыда ул 99,2%-ка җитте. Керосинны һәм дизель ягулыгын гидрочистарту җайланмалары сафка кертелде. Рөстәм Миңнеханов Кабат директорлар советы рәисе итеп сайланды. Әлмәттән Лейсан Сабирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Яңа министрлыкта яңа министрлары бүген Татарстан президенты указы белән яшьләр эшләре министры итеп Дамир Фаттахов билгеләнде. Спорт министры булып Владимир Леонов кала. Моңа кадәр ул бер юлы икесендә җитәкләгән иде. Яшьләр министры алдына яңа бурычлар куела, аеруча хәзер Россия күләмендә дә яшьләр эшләре буенча федераль агентлык мәгариф министрлыгы карамагыннан чыгарылып, хөкүмәткә карый башлады. Бу исә әлеге тармакка игътибарның арттырылачагы турында да сөйли. Яңа министрлык яшьләрне җәлеп итәрдә, аларның мөмкинлекләрен үстерердә мөхит булдырырга тиеш. Яңа министрга моңа ирешүнең заманча алымнарын табу мөһим. Дамир Фаттаховка булган форматны үзгәртеп, республика күләмендә авыллардан башлап шәһәрләргә кадәр яңа тармак булдыру бурычы куела. Моңа кадәр Казан башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, аңарчы район башлыгы булып эшләгән җитәкченең белеме дә, тәҗрибәсе дә җитәрлек. Без исә көннең төп темасына әйләнеп кайтабыз. Солдат сугышта ниләр кичергән, ниләр уйлаган, бу тарих инде саргайган кагаз битләрендә генә саклана. Илдә Бердәм Россия партиясенең тарихи хәтер сугыш чоры хатлары проекты дәвам итә. Республикада 3000-нан артык хат табылган. Хәзер аларны цифрлаштырып мәңгеләштерәләр. Өч почмаклы хатка сыйган тарих хакында Гөлнар Сайфетдинова. Тормыш мине сездән айырды. Кадерле туганнарым, күз нурларым, балаларымнан, семьямнан белмим кайчанга кадәр аерылдым. 13 март көнне армия сафына киттем. Хәбәрсез югалган әтисеннән иң кадерле бүләк буклары Ионова өчен Салих Сайкин сугышка 1942 елда китә. Гаилә көтә, хатлар яза, җавап алмый. Она искала его. Кәмәрия әтинең апасы эзләде аны. Тик ул юкка чыкты, хәбәрсез югалды. Аннары безгә пенсия түли башладылар. Дөреслекне кабул итеп шулай яши башладык инде. Соңрак фронттан хатларның булуы, аларның музейга килеп эләгүе ачыклана. Кызы аларны алгач гаҗәпләнә, сөенә, гомер буе көткән бит. Кат-кат укый, әтине кабат ишеткән кебек булдым ди. Мин үз фронтыбызның бөтен почмагында булып, шактый нәрсә күрергә, шактый хәлләр баштан кичерергә өлгердем инде. Казанда нәкъ бер ел элек тарихи хәтер сугыш чоры хатлары акциясе башланды. Республикада фронттан кайткан хатларны барлыйлар. Аларның кайберләрен Татарстан Дәүләт Советы депутатлары укыды. Йөзләрегездән үбеп, сезне сагынучы улыгыз Атилла 28 ноябрь 1941 ел. Сугыштан кайтмаган якташларыбызның өч почмаклы хатларын музей архивларга туганнары, оныклары, дуслары алып килә. Менә берничә секундта без бу хатны инде сканировать итеп бетерәбез.
Саргайып беткән кәгазьдә генә түгел, электрон нускасында укып була хәзер аларның 400 хат тапшыручылар бар. Хирург, врач, фронтка киткән кеше, аның ул бик күп хатлар язган фронттан, һәм аның семьясы үзе язган. Алар аңга язган хатларны бөтенесен җыештырып безгә тапшырды. Хәзер 3000-нән артык хат тапшырылган, 2000 электрон вариантка күчерелеп сайтка эленә. Онлайн архивна һәркем кирип карый ала. Әле тапшырылмаганнары булса, архивка алып килергә мөмкин. Ил тарихы шушы хатларда язылган. Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 77 елдан соң жасады туган туфрагына иңде. Бүген хәбәрсез югалган Казан солдаты Ефим Ефимовны җирләделәр. Аны эстабарлар Новгород тирәсендә тапкан. Мәрхүмнең кызы, оныгы һәм оныкчыгы аны күмергә Чаллыдан килде. Ефим Ефимов кем булган һәм ул ничек сугышта ятып калган? Тулырак Айзат Шаймарданов. 77 ел элек сугышка киткән. Бүген ул кире туган туфрагына кайтты. Менә шушы кызыл кечкенә тартмада Ефим Ефимовның жасады ята. Аның туганнары һәм эстабарлар бергәләп җирләде. Самасыр зиратында. Кабере янында кызы, оныгы һәм оныкчыгы, тормыш иптәше инде күптән вафат. Ефим Ефимов Казанның Дзержинский урамындагы менә шушы 8-нче йортның 8-нче фатирында яшәгән була һәм сугышка да ул нәкъ менә шушыннан китә. Сугыш башлаганга 3 көн узганнан соң үз ихтыяры белән 1941 елның 25 июнендә шушы йорттан чыгып ул 5 минутлык җәяүле юл белән профсоюз урамында урнашкан сугышка чакырту пунктына юл ала. Бу хәлне кызы Капиталина ачык хәтерли. Әтисен соңгы тапкыр күргәндә аңа нибары 6 яшь ярым булган. Пошла я двумя братишками. Мин икене кәш белән әтине затырга чыктык. Аннан әти безнең янга килде дә зур шикәр кисәге һәм акбур бирде. Барыбызны да үпте. Ефим Ефимов 1943 елда үлгән сөякләрен эстабарлар Бөек Новгород тирәсендә таба. Солдаты шли в атаку. Бу солдатларның һөҗүмгә барган вакытта булган. Без берничә районны тикшердек. Немецлар ягында. Ефимовның үзе белән коралы юк иде, әмма шәхси әйберләре сакланган. Ефим Ефимовның шәхси медальоны үзе белән була. Монда аның кайда туып, яшәү урынына кадәр мәгълүмат бар. Туганнарын да тиз арада табалар. У меня действительно все время как-то теплелась душа. Минем күңелдә һәрвакыт өмет бар иде. Эстабарлар турында телетапшырулар карагач, әти, син кайда ятасың икән дип уйлый идем. Хәзер күңелем тынычланды. Күрәмсең, ул иенә ашыккан. Эстабарлар Татарстаннан китеп югалган, инде барлыгы 5 кешенең изенә төшкән. Шулай да әлегә меңләгән солдат хәбәрсез югалган дип санала. Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Хәтер һәм матәм көне быел футбол буенча дөнья чемпионатына туры килде. Бүген уеннар узучы шәһәрләрдәге спортчылар, кунаклар, җанатарлар хәтер чараларына кушылды. Волгоград, Калининград, Санкт-Петербург шәһәрләрендә аеруча үзгә мөхит. Бу хакта Нияз Рахман. Монсын Санкт-Петербург биредә җанатарлар зонасында 1 минутлык тынлык 872 көн камалышта уздырган шәһәрдә башкача була да алмый. Бразилия белән Коста-Рика уены алдыннан урамнарда хәрби җырлар яңгырый. Үзенең танылган Мамай курганы белән данлыклы Волгоград шәһәрендә дә бүген уен уза. Тарихи һәйкәл янәшәсендә Исландия һәм Нигерия җыелмалары килә. Бүген алар беренче тапкыр очраша, ләкин хәтер барыннан да өстен бу көнне. Главным поводом нашего визита сюда сегодня. Безнең биргә килүнең төп максаты ул әлбәттә футбол. Ләкин шулай туры килгән икән, без хәтер һәм искә алудан читтә кала алмыйбыз. Бу югалтулар һәм авыр кайгыны уртаклашабыз. Бүген Калининградта Сербия һәм Швейцария җыелмалары очраша. Сугыш чорында Кёнигсберг исемен йөрткән шәһәрдә һәлак булучылар истәлеген 1 минут тынлык белән искә алдылар. Илнең иң көнбатыштагы каласы 1945-тә генә азат ителә. Бүген монда яшәүчеләр һәйкәлләргә канәферләр салалар. Этот день не должен иссякать в памяти людей. Бу көн берәүнең дә хәтереннән җуелмаска тиеш. Ул безнең яшьләрнең холкын ныгыта, киләчәккә омтылыш бирә. Бүген ил буйлап хәтер шәмнәре яна. Олимпия уеннары вакытында сугышлар туктатылган, ә футбол аңа тиң уеннарның берсе. Россиядә узучы ярышларда катнашучылар Герой ил халкының тарихына битараф кала алмый. Нияз Рахман, Рамил Шайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Иң берләштерүче һәм халыкларны бер-берсенә якынайтучы милли чараларыбызның берсе ул Сабантуй. Иртәгә башлады ул бер юлы 2 майданда узачак. Мирный бистәсендә һәм 4 еллык тәнәфестән соң беренче тапкыр Аккыш күле янында. Мирныйга 4 тукталыштан җәмәгать транспорты кузгалачак. Җиңү проспекты метро станциясе, 10-нчы микрорайон, Павлюхин урамындагы филармония концертлар залы һәм Глазунов урамыннан. Моның өчен 73 автобус каралган. Алар иртәнге 8-дән йөри башлый. Аккыш күленә 36-нчы, 46-нчы, 72-нче номерлы автобуслар илтәчәк. Залесный бистәсендәге рэмплер тукталышында төшеп калып, Сабантуй 2018 томгалы автобуска утырга кирәк. Ул Бәйрәм мәйданына илтә. Әлеге транспорт һәр 5 минут сайын йөреп торачак. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм үзегезне саклагыз.
Без төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Актив һәм сәламәт булу бик мөһим. Үз кешегезгә ышанычны саклап калуда сезгә мәҗбүри медицина иминияты полисы буенча диспансеризация үтү ярдәм итәр. Әгәр яшәгез быел 3-кә бүленә икән, поликлиникада бушлай тикшеренүләр узыгыз, анализлар бирегез һәм табибтан киңәшләр алыгыз. Диспансеризация авыруны башлангыч чорында ачыклап, аны вакытында дәвалый башлауга этәргеч бирәчәк. Үзегез белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияты полисын алып барырга онытмагыз. Диспансеризациягә язылыгыз. Сәламәтлегегезне куркыныч астына куймагыз. Барлык сорауларыгыз буенча да үз иминият компаниягызга мөрәҗәгать итегез. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр «Марка Ниссан». Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Күзләр. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. Так, чай пил. Пил? Бал? Мед. Мед ел. И пил тоже. А май? Май ел? Май не ел. Ел май. Натуральное масло Елмай в магазинах Августина. Спешите. Елмай, ошатуя созмай. Грамотная юридическая подготовка любых документов. Единый центр защиты. Твоя команда юристов. 253 11 44. Казанские ведомости. Газета о Казани и республике. Газета для дома и вашей семьи. 3 разных индекса на любой вкус. А еще подписчики казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Исәнемсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта кояшлы һәм аяз һава. Температура 26 градус. Татарстаныбызда кояшлы һәм эссе көннәр көтелә. Көндезге сәгатьләрдә һаваның җылылыгы 30 градусны тәшкил итәчәк. Төн якын чыгышта да 28 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида аз болытлы һава. Җил төн яктан талгын. Якшәмбе көнендә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Температура югары саклана, яңгыр явы көтелми. Ә шимбә көнне төньяк көнбатыш, Орча, Кукмара, Балтачта шулай ук кояшлы һәм җылы булачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә көчле җил тына, температура 30 градуска кадәр менә. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Норлат, Аксубайда явым-төшемнәр көтелми, температура плюс 28 градус. Көннәр салкын, яңгырлы диеп кошлар сайравыннан туктамый. Без дә һәр көнебездән ям таба белсәк иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.
Баш калабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Температура 29 градуска кадәр. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 43%. Көндезге сәгатьләрдә бераз магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.